Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Возможность стать участником боевых действий. Районда контракт буенча хәрби хезмәткә туплау дәвам итә. Шприцка 3 мл һәм тукымага салабыз. Берләшә торган вакыт югары шүпкә мәктәп укучылары хәрбиләр өчен коры душ әзерли. Район мәчетләрендә ифтар мәҗлесләре оештырыла. Ватанны саклау дигән һөнәр бар. Контракт буенча хәрби хезмәтнең хәзер уңай яклары күп. Район хәрби комиссары әлеге төр хезмәтнең өстенлекләре турында сөйли. Контракт нигезендә хәрби хезмәт сайлаучыларга хәзер өстенлекләр күбрәк. Әлеге хезмәткә 18 яшьтән алып 60 яшькә кадәрге гражданнар чакырыла. Командир карары буенча 65 яшькә кадәр булганнарның да хезмәт итү мөмкинлеге бар. Хәрби хезмәтне Татарстан, Россия территорияләрендә, шулай ук Зәй районы хәрби комиссариаты каршында да узарга була. Военнослужащие при заключении контракта им выплачивается, это касается всех, единовременная денежная выплата в объеме 195 тысяч рублей и в дальнейшем пакет льгот. Если в дальнейшем будет служить по контракту, это возможность получения жилья за счет государства, это личную собственность, это во время прохождения военной службы служебное жилье, это бесплатное медицинское обслуживание, это возможность стать участником боевых действий. Контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләрнең сәламәтлеге җинаять җаваплылыгына тартылу-тартылмавы тикшерелә. Хезмәт итү турында килешү төзелү белән 195 мең сум күләмендә бер тапкыр түләү бирелә. Махсус хәрби операция зонасында хезмәт иткәндә айлык түләү 204 мең сумнан башлана. Югары һәм урта һөнәри белемнәре булган егетләр чакырылу буенча хәрби хезмәтсез генә контракт төзи ала. Также могут заключить контракт о прохождении военной службы те ребята, которые еще не служили в армии, но имеют среднее или высшее профессиональное образование. Для них, наверное, намного интересно проходить военную службу в пределах Республики Татарстан. Контракт буенча хәрби хезмәт хакында тулырак мәгълүматны район хәрби комиссариатыннан белергә мөмкин. Хәрби операция зонасына Зәй халкы чираттагы гуманитар ярдәмне озатырга әзерләнә. Игелекле эшкә оешма коллектив эшчеләре, авыл җирендә яшәүчеләр дә кушылды. Югары шүпкә мәктәбендә укучылар коры душлар ясыйлар. Беренче партияны җибәргәннәр инде, хәзер тагын 800 дән артык махсус гигиена кирәк ярага әзерлиләр. Югары шүпкә мәктәбендә укучылар дәресләр тәмамлану белән өйләренә кайтып китәргә ашыкмый. Ай дәвамында алар бергәләшеп хәрбиләр өчен коры душ ясыйлар. Тиешле үлчәмдә берсе тукма кисә, икенчесе пакетларга тутыра. Һәркайсы эшнең җаен белеп башкара. Юыну өчен кирәк булган махсус тукма алдан әзерләнә. Тиз күбекләнә торган сыекчаны алабыз дагы, шприцка 3 мл һәм тукымага салабыз. Алгач аны төрәбез. Төргәч шушыңа тыгып куябыз. Хәрбиләр өчен коры душның бик уңайлы әйбер булуы билгеле. Кыр шартларында әзер тукмага 2 тамчы су җитә. Ул тиз арада күбекләнеп чыга. Икенче чүпрәк белән исә тәнне корытырга мөмкин. Кулланма, тиз күбекләнә торган тукыма, корыткыч тукыманы бергә пакетка тыгып куябыз. Зур булмаган пакет хәрбиләр сумкасында да күп урын алмый. Уңайлы гигиена кирәк яракларын укучылар тәнәфес вакытларында хезмәт дәресләрендә ясыйлар. Алар бик теләп башкаралар, үз теләкләре белән кереп, үзләре белән кашчылар алып кереп, кисәләр, кирәкле материалны юешләп, пакетикларга тутырып. Безнең укучыларыбыз дәрескә хәтле, тәнәфестә һәм технология дәресләрендә бу эшне теләп башкаралар. Техперсонал булыша, укытучылар киләләр, буш вакытта кисәләр. Безнең бөтен мәктәп коллективы бу акциядә катнаша. Югары шүпкә мәктәбе коллективы 400 дән артык коры душ җибәргәннәр инде. Киләсе озатуга дип капларга тагын 800 берәмлек тутырып куйганнар. Кирәкле материаллар белән Зәй җылысы хәйрия фонды тәэмин итә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.
Рамазан айының да санаулы көннәре калды. 21 апрель көнне мөселманнар ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Быел бәйрәм намазы сәгать ничәдә укылачак, фитр һәм фидия садакалары кемгә бирелергә тиеш. Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Мөселманнарның изге Рамазан айы тәмамланырга санаулы көннәр калды. Һәр мөселман ай дәвамында ураза тотып кына калмыйча, мохтаҗларга фитр садакасы да бирергә тиеш. Ягъни Рамазан аенда фәкыйрьләрне хәстәрләү, аларга ярдәм итәргә дә бурычлыбыз. Фитр Рамазан айы ахырында гаит намазы укылганчы бирелергә тиешле садака. Инде Рамазан айы кергәнче ук димәк билгеле булды, гуләмәләр шурасы тарафыннан билгеле булды фитра садакасының һәм фидия садакасының күләме. Фитра садакасы быелны аз керемле кешеләр өчен 150 сумнан инде акчасы булган мөмкинчелеге димәк кеше җиткән кешеләрнең 800 сумнан кеше башыннан санала. Рамазан аенда бирелә торган икенче садаканың берсе фидия. Ул Аллаһ Тәгаләнең әмере буларак кабул итеп тә ураза тота алмаган авыру өлкән кешеләр тотмыйча калган ураза хакын үтәү йөзеннән бирелә. Аның күләме бер көнгә 350 сум итеп билгеләнде. 21 апрельдә мөселманнар ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Районыбызның барлык мәчетләрендә бәйрәм намазлары укылачак. Безнең Зәй шәһәре һәм Зәй районында гаит намазлары димәк сәгать 6-дан вәгазьләр белән, Коръән укулар белән башлана һәм 7нче яртыларда һәм 7ләрдә инде бергәләшеп гаит намазлары укылачак. Инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсен шушы бәйрәмнәребезне исән-имин каршы алып, исән-имин генә матур гына үткәреп җибәрергә Аллаһ бирса. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, биргән садакаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре. Изге Рамазан айы башланганнан бирле районның барлык мәхәллә мәчетләрендә ифтар мәҗлесләре оештырыла. Мөмкинлеге булган һәркем ураза тотучылар өчен табын әзерли. Тынычлык бистәсендәге мәчет территориясенә махсус бинада ясалган. Авыз ачтырулар хәзер шунда уза. Ел сайын Тынычлык бистәсе мәчетендә изге күңелле Саматовлар гаиләсе ифтар мәҗлесләре оештыра. Быел да изге күңелле шәһәрдәшләребез 60 мөселманны бер табынга җыйды. Мәчет биләмәсендә авыз ачуга кадәр кайнар пылау әзерләнде. Без бүген ифтарга плов пешерәбез. Ел сайын үткәрелә торган мәҗлес мероприятие, бәйрәм. Шуңа күрә быел да ураза вакытында ифтар уздырырга уйладык. Бу мәчеттә инде менә булай оештыру безнең әле шушы здание төзегәч, шушы зданиедә үткәрә башладык инде. Ел сайын хәзер 3 ел була инде хәзер бу зданиедә. Булай мәчеттә үзләрендә центральный мәчеттә, үзәк мәчеттә үткәрәдек. Иратлар күңел биреп пылау әзерләгәндә хатын-кызлар өстәлләр корып табын киләде. 2 ел элек дини мәҗлесләр уздыру өчен мәчет территориясендә махсус бина төзелгән. Рамазан айы дәвамында биредә көн саен ифтарлар уздырыла. Мөмкинчелеге булган һәркем ураза тотучылар өчен табын әзерли. Көнен билгеләп алдан чиратка язылып куялар ди мәхәллә имамы. Безнең мирный мөселманнары бу нигә бик активны гына кушылдылар. Инде 9 апрельдән алып менә бүгенге хәтле һәр көнне диярлек ифтар ашлары үткәрелә. 50-60 кеше һәр көнне булалар. Менә мәхәллә халкы кайберләре икәүләп, кайберләре шулай бергә җыелып, кайберсе үзегенә менә шушындай ашлар үткәрәләр. Рөстәм хәзрәт үтемле вәгазьләр укыды, азан тавышыннан соң авыз ачып ахшам намазына бастылар. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре. Район үзәк дәваханәсе каршында сәламәтлек мәктәбе эшли. Андагы дәресләр төрле авырулардан интегүчеләргә дәвалану чараларын аңлату, үз-үзләренә беренче ярдәм күрсәтүне өйрәтү максатыннан уздырыла. Район үзәк дәваханәсендә чираттагы сәламәтлек мәктәбе. Дәресләр хроник авырулары булганнарга беренче ярдәм күрсәтү, авыру көчәеп китмәсен өчен профилактик чаралар үткәрүне аңлату максатларында уздырыла. Бу юлы дәрес йөрәк кан тамырлары эшчәнлеге бозылу турында булды. Әнисә Шәфиева югары кан басымыннан интегә. Баш табиб сөйләгән лекцияның файдалы булуына икеләнми. Бүген баш врачы чыгыш ясый, тыңларга дип килдем. Үземә файдалы киңәшләр алырмын дип уйлыйм. Баш табиб Айдар Фатыхов үзеңне һәм якыннарыңны гипертония, инсульт һәм инфаркттан ничек сакларга кирәклеге хакында сөйли. Доклад тыңларга килгән пациентларга тагын да аңлаешлы булсын өчен күп мәгълүмат презентация белән экраннан күрсәтелде. Бирегә килгән һәркем үзләрен борчыган сорауларын бирделәр, шунда ук җаваплар да алдылар. Үзәк дәвахана каршындагы сәламәтлек мәктәбе дәресләре киләчәктә дә оештырылыр дип планлаштырыла. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.
Район үзәк дәваханасы лабораториясендә 16 кеше хезмәт куя. Араларында ярты гомерен шушы хезмәткә багышлаган мөхтәрәм зат та бар. Әлеге һөнәр ияләре турында киләсе сюжетта. Кайсы гына табибка мөрәҗәгать итсәк тә анализ тапшырырга кушалар. Анализларны тирәнтен тикшерү эше район үзәк дәваханасы диагностика лабораториясендә башкарыла. Флюрә Җәләддинова 45 ел лабораторияда хезмәт куя. Иртәнге якта пациентлардан кан алып, аннан соң тирәнтен тикшерү ясау медицина лаборантының төп бурычы. Мы на работу ходим как на праздник. Я даже девочкам говорю, приходите на работу как на праздник. На работе всякое бывает. И нагрузки большие, и не хватает сотрудников. Но нам эта работа очень-очень нравится. Мы любим свою работу. Если бы не любили, мы бы столько не работали. Минем хезмәт сабырлык та, зур җаваплылык та таләп итә, ди Флюрә ханым. Кан бирергә төрле кеше килә, яңа туган сабыйны килеп, олы яшьтәгеләргә дә ихтирам күрсәтергә кирәк. Лаборантның игътибарлы түгел булуы дөрес диагноз куярга мөмкинлек бирә. Каннан йогышлы авыруларны да, онкология, лейкоз кебек җитди авыруларны да ачыкларга мөмкин ди белгеч. Пришла в 1978 году, у нас было, знаете, вообще мало было диабетиков. Детей было вообще не было диабетиков детей, да? А сейчас и детей много диабетиков, а взрослых уж вообще полно. Район үзәк дәваханасы лабораториясендә 20-гә якын медицина персоналы хезмәт куя. Заманча җиһазлар, камилләштерелгән техника лаборатория эшен тизрәк һәм уңайлырак итә. Мы служба, которая, так скажем, идет в ногу с врачами, то есть мы ихняя помощь, ихняя, так скажем, подмога к постановке диагноза, к постановке лечения, то есть мы помогаем выявить врачам то или иное заболевание. Кеше гомеренең кыйммәтен белеп, зур җаваплылык белән хезмәт итәләр дәвахана лабораториясендә. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Бүгенге чыгарылышыбыз шуның белән тәмам. Тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.